Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда данлы майдан тапшыруы. Бүген бездә кунакта Динар Шаймарданов. Ул минем энекәш кенә түгел, Манзара музыкаль премиясының редактор әгъзасы, шул ук вакытта җырлар авторы, җырчы, әле хезмәт юнәлеше буенча Идел яшьләр үзәге белгече, шул ук вакытта әле мөнәҗәтче. Динар, хәерле көн. Хәерле көннәр. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әлбәттә инде Динарга иң беренче чиратта сорау. Менә бүгенге көндә син яшьләр юнәлешендә, яшьләр белән эшләү юнәлешендә зур эш алып барасың. Нәрсәгә багышланган бу синең хезмәт юлы? Мин Идел яшьләр үзәгендә инде яшьләр эше буенча белгеч. Без инде күбрәк региондагы татар яшьләре белән эшләйбез. Россиянең төрле төбәкләреннән катнашучылар килә. Чараларга килгәндә инде тик мәсәлән татар яшьләре көннәре бу инде бик билгеле чара. Һәр ел сайын уза. Аның шул чарага була инде Идел яшьләр үзәге үзе дә барлыкка килгән. Чөнки менә тарихына карасак, 90-нчы елларда оештырыла башлый шушы татар яшьләре көннәре инде. Һәм инде 99-нчы елда яшьләр шулай берсе белән килешеп, менә Казанда шундый центр үзәк булдырырга дип Ният кыралар. Әле тагын мәдәният өлкәсенә кирип китсәк, син бит әле мөнәҗәт юнәлешендә алга сөрәсең. Бу өлкәдә инде әлбәттә бик күп еллар буе Мингол Галиев белән берлектә син эш башлап җибәргәнең инде кичкенә чактан ук шушы мәртәбәле безнең җыр әһеле дип әйтик инде, укытучы, шул вакытта танылган Мингол Галиев дигән исем белән без инде 2000-нчы еллар тирәсендә танышып киттек. Һәм менә син укытучың һәм аның шәкерте буларак бер-ике сүздә әйтеп ал. Мингол абый белән инде чынлап күптәннән бик таныш. Күп кенә җырчыларның укытучысы, остазы. Һәм инде мин һәрвакыт аның белән горурланып әйтәм, мин аның укучысы дип. Менә иң беренче көннәрдән танышканнан бирле инде ул шушы мөнәҗәтләр белән мине таныштырды. Һәм инде үзем дә чынлап та кызыксынып киттем шушы мөнәҗәтләр, дини җырлар белән. Һәм хәтта инде хәзерге вакытта үзем дә кайбер мөнәҗәтләрнең көйләрен, сүзләрен дә хәтта иҗат итәм. Үзем бик яратып тыңлый торган җырларның берсе ул әлбәттә инде "Дога калса анык улыгыз" дип атала. Ул миңа бик ошый һәм сезгә дә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге җырны тәкъдим итәсем килә. Аның авторы Динар Шаймарданов, көй инде халыкныкы дип беләбез. Шулай итеп, эфирда "Дога калса анык улыгыз". Эстрадыбызның иң моңлы җырчы егетләренең берсе. Инде 5 ел рәттән шуша Манзара проектын үзенең искиткеч матур җыры белән ашып җибәрүче. Бүгенге бәйрәмебезнең мөхтәрәм кунакларының берсе җырчы егетебез Динар Шаймарданов. Бергәләп каршылыйк дуслар. Көрәш бәйрәме белән Аллага тапшырып, шушы бәйрәмне уздырып җибәрәбез. Илаһым юлдаш әйлә иманымны, кабул әйлә кылган дугаларымны. Илаһым юлдаш әйлә иманымны, кабул әйлә кылган дугаларымны. Безләрдә һичбер юктыр яман ният, Илаһым кыл барча бызга гыйнаят. Безләрдә һичбер юктыр яман ният, Илаһым кыл барча бызга гыйнаят. Илаһым изгелектән тайпылдырма, барча бызны гынах юлыннан сакла. Илаһым изгелектән тайпылдырма, барча бызны гынах юлыннан сакла. Илаһым рәхмәтеңдә булса иде, Құдіретің зор ярлыға һәммә безне. Илаһым рәхмәтеңдә булса иде, Құдіретің зор ярлыға һәммә безне. Кардәшләр, телим сезгә теләкләр, бу теләкләр барчабызга кирәктер. Кардәшләр, телим сезгә теләкләр, бу теләкләр барчабызга кирәктер. Киң күңелле һәм намуслы булыгыз, туры сүзле, ышанычлы, риясыз. Киң күңелле һәм намуслы булыгыз, туры сүзле, ышанычлы, риясыз. Илаһым изгелектән тайпылдырма,
Barşabızın günah yolundan sakla, İlahım izgelekten taypıldırma. Barşabızın günah yolundan sakla, İzgelikte bulsa yaşar yolығыз, Dua kılır her bir ını kulығыз. İzgelikte bulsa yaşar yolığız, Dua kılır her bir ını kulığız. İzgilikte bulsa yaşar yolubuz, Dua kılır anık ulubuz. Beyram bilen barşağızны. Hürmetli tamaşaçılarımız, biz tapşırığımızga kirden aylanıp kайтабыз. Эфирда Динар Шаймарданов. Динар, сен әлбәттә менә хәбез карабызган тамаша, ул әлбәттә Манзара премиясыннан иде. Манзара премиясында да син бик зур өлеш керттең. Әлбәттә Рөстәм Галиулла улы Калимуллин да бездә сине алтын медаль белән бүләкләдек. Ул исә инде үзенең рәхмәт хаты белән бүләкләде. Манзара премиясына мөнәсәбәтең ничегрәк? Мин дә кичкенәдән беренчедән көрәш белән шөгыльләнгән кеше. Шуңа күрә бу көрәш дөньясы миңа бик кызыклы. Һәм хәзерге вакытта менә көрәш белән шөгыльләнмәсәм дә, көрәшмәсәм дә инде кызыксынып яшим. Һәм инде мин шушы менә Манзара премиясында үз өлешемне бик рәхәтләнеп кертәм. Манзара премиясына әле әйтеп үтәргә кирәк, ул көрәшчеләр генә түгел, шулай ук менә яшь артистларга да, яңа чыгып килүче яшь артистларга да бик нык ярдәм итә, зур сәхнәгә чыгарга инде. Әле җитмәсә инде менә мин Манзара премиясыннан чыгып инде менә шу Идел яшьләр үзәгендә эшләгәндә дә шул спортчыларны очрашуга чакырам. Бу инде шушы безнең татар халкының милли күрке булган көрәш дөньясы белән шушы менә регионнан килгән яшьләрне, балаларны таныштырам. Hürmetli tamaşaçılarımız, әле алай гына түгел, Динар Шаймарданов ул безнең Манзара премиясының гимнын башкара. Шулай ук сәхнәдә ул Манзара премиясын беренче көннән катнаша. Манзара премиясы гимнының авторы әлбәттә инде кем булсын? Ул мин. Чөнки анда бөтен күңел җылылыгы, бөтен мәхәббәт көрәшкә, татар халкына, гомумән татар халкына түгел, бөтен Россия халкына игътибар. Безнең халык менә шундый гимн сымак көчле бөркет кебек бер туктаусыз гел алга омтыла дигән ният белән язылган шигырь. Болытларны йөртеп, бөркет илләр гизә, корыйларын җәеп, җилгә каршы йөзә. Кырыш канатлары, күп җиңүләр күргән, курку белмәс кирәк, кыялардан бүләк. Манзара, яңа сулыш терәк. Манзара, дастаннарга иңә. Манзара, кыяларга дәва. Манзара, күңел түрендә кала. Динар, әлбәттә клиплар мәсьәләсенә күчик. Элегрәк инде без күбрәк син менә Әгерҗенең патриоты дип әйтәм мин. Син һәр вакытта Әгерҗе якларында күбрәк җырны клипка саласың. Менә бер-ике клипның турында да искә төшеребез әле. Әле менә клип кына түгел, мин Әгерҗе шушы менә композиторларның, авторларның җырларын да бик яратып башкарам. Чөнки менә ни өчен дигәндә, безнең чынлап та инде Әгерҗе ягы ул бик талантларга бик бай. Әйтик мәсәлән, менә көйләргә килгәндә инде Гафият Нигъмәтуллин кебек авторлар бар анда. Дамир Муллахметов кебек авторлар бар, көй авторлары, Наиля Харисова кебек сүз авторлары бар, Асия Корбангалиевалар. Аларны шутлай башласаң, бер аерым передача кирәк дигәндәй. Чынлап та инде клипка килгәндә инде менә бергәләп сиңа төшердек бит инде. Ул инде данлыклы Салагыш якларына төшердек. Әле бәлки халык белә торгандыр да, Салагыш булганнар дигән бик матур җыр бар. Менә шул якларда чынлап та инде без бик яратып төшердек, чөнки ул туган як әле ул тагында шушы менә беренче клип булгач ниндичә кич тә биргән кебек тоелды. Чөнки инде бөтен кешенең ихласлыгы шушы табигатьтә чагыла дип уйлыйм. Әле тагын син әкияти юнәлешкә дә игътибар бирдең. Ул яңа ел җыры белән бәйле. Аның шулай авторы мин идем. Анда күңелнең тынычлыгы, сафлыгы турында
без күбрәк игътибар бирдек балачак хыяллары турында. Бүгенге көндә кызганычка каршы нәрсә дип әйтим, менә мин телевизорны карыйм, күп кенә YouTube каналларны карыйм. Хәзерге вакытта артистлар никтер хезмәт итүдән туктап килә кебек. Клиплар кимеде. Алар инде һаман мәхәббәт, ташланган, югалган мәхәббәт, туган якны сагыну, кыймаңны сагыну, ишегне сагыну кебек клипларга әйләнеп калды. Менә әгәр дә таныш булган бер каналны кушсак та, анда ике җырның берсе мәхәббәт, хыянат һәм башка темалар. Ник бүгенге көндә безнең авторлар җырлар язмыймы? Әллә инде күрсәтергә клипларыбыз калмадымы? Менә бу сорау мине әлбәттә борчый. Менә син фикерең ничегрәк бу юнәлештә? Минем инде үземнең юнәлеш, ул дини җырлар. Мин дөресен әйткәндә, мин Глабига бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә, шушы юнәлешкә кертеп җибәргән өчен. Һәм миндә шуннан кызыксыну бар ул юнәлешкә. Яны теге финансовый ягында нинди карамыймын, теге акча эшләү әйберендә карамыйм. Аллага шөкер, барысы җитә. Мероприятиялар да күп, чаралар да бик күп. Шуңа күрә шушы юнәлештә Алла бирсә эшләргә, әлбәттә инде эстрада юнәлешендә дә эшлимен. Аннан бер мәл Татар Озаны конкурсында да син җиңүче булдың бит, анда искә төшереп узыйк. Дин юнәлешендә булгачын, дини җырлар җырлагачтан миңа чынлап инде кызыксынып киттем Озан әйтү белән инде, чөнки нәрсә генә әйтсәгез дә, Озан бит инде килеп әйтелә. Озан әйтү чынлап инде бу бик авыр, әле җитмәсә зур җаваплылык, аның бит инде ул гарәпчә, гарәп телендә әйтелә. Әле анда теге сүзләрне дөрес әйтергә кирәк. Киен инде шушы менә үзебезнең татар мәкаме белән Яраклаштырып әйтергә кирәк була инде. Кирәк татар Озаны булгача. Хөрмәтле тамашачылар, безнең тапшыруыбыз әлбәттә инде Данды Майдан дип аталгач һәм шул ук вакытта безнең артта гына Манзара имзасы торгачтан Манзара премиясы турында сөйләшмичә мөмкин түгел. Без исегезгә төшерәбез, ул кыш аенда уза, елның-елында һәм иң көчле көрәшчеләрне җыябыз. Бу ел инде әлбәттә үзгәрешләр күп булачак, кызыклы юнәлешләр кертәбез. Шуңа күрә сез һәр вакытта безнең каналда игътибарда торыгыз. Яңалыклар белән таныштырып килербез. Әлеге тапшыруның бәясе нәрсәдән гыйбарәт? Әлбәттә, Динар да гел шундый матур гына булып тормас. Аның да чәчләренә ак төшер, шал төшер, һәм инде тапшыруның бәясе тагын да артыр. Аның инде атказанган исемнәре булыр. Алла бирсә, шулай ук без сөйнәчәкбез. Динар безнең тапшыруыбызда булды, ул кунак иде. Нәкъ менә шушы өстәл артында утырды һәм минем белән сөйләште дип сөйнеп, шатланып без синең белән хәзерге вакытта саубуллашып торабыз. Аңарча әлбәттә инде традицион рәвештә тамашачыларыбызга җиткерәсе теләкләрең. Менә хөрмәтле дуслар, безнең инде тапшыруыбызда шушы дога кылса аны кылыгыз дигән җыр белән башланып киткән иде. Мин инде аның ул җыр минем өчен гимн кебек, ул җырда бөтен минем теге дөньяга карашым, принципларым дип әйтергә була. Менә шушы җырдагы кебек инде сезгә дә чын күңелдән саулык, сәламәтлек телим. Һәм инде шушы җырдагыча изге эшләр эшләп, халыкка хезмәт итеп, үзенең милләтеңә, дингә хезмәт итеп яшәргә язсын. Аннан соң инде үзенең балаларың да, оныкларың да синең өчен дога укырлык булып яшәргә кирәк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә шушы күтәренке рухта һәм изге теләк ниятләрдә без тапшыруыбызны төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз. Сау булыгыз.